Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина ва набиина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Ва аля ман табиахум би ихсанин иля яумиддин. Ва ашһаду ан ла илаһа иллаллах вахдаху ла шарика лах. Ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху саллаллаху алейхи ва саллям. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين أما بعد Barça aləmlərin Rabbisi bulğan Allah Subhanahu va Taala'ga hamd sanalarımız, hər kürkə maqtav uluqlavlarımız bulsun. Qaysı bizni imanга hidayət qıldı, qalblərimizni iman nuru bilan nurlandırdı, həm İslam ni'məti bilan ni'mətləndirdi, həm Haqq Habibi elçisi, süyüklülərinin süyüklüsü Rasul Əkrəm Muhammed Mustafa sallallahu taala aleyhi və səlləm həzrətlərindən ümmətindən qıldı, həm Cümə günün atna günlərinin xucası Səyyidül Əyyam qıldı. Həm başqa ni'mətlər bilən, zahiri, batini, dünyəvi, uxravi ni'mətlər bilən ni'mətləndirici Əl-Mun'im bulğan Rabbimiz Allah Subhanahu va Taala'ga hamd sanalarımız hər kürkə maqtav uluqlavlarımız bulsun. Allahu Teala qarşında peyğəmbərlik vəzifəsini ötəgən, ulu din əmanətini tapşırğan, ümmətinin dünyada, axirətdə bəxtli bulları üçün nəsihətdə bulğan, ügət nəsihətdə bulğan Allah Rabbimizin haqq elçisi Rasulü litakunu kelimatullahi hiyel ulya Allah'ın kəlimi üstün bulsun üçün çün yigitlər kimi küreşkən, ana ölüm ilişkəngə qədər iki küzümüzün nuru, başlarımızın tacı, yüreklerimizin, kalplerimizin tabibi, canlarımızın şadlığı, kıyamet gününde ulu şefaatçimiz, Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerine, hem onun ehli beytleri ile sahabayı kiramlarına, üy ehilleri bilen, barça hürmetli sahabalarına, hem kıyamet gününe kadar, şuşu izgi bendelerge, Hak Teala'nın dostlarına, ihsan bilen, her türlü izgilikte ergen bendelerge de, hayır dua selamları biz, ümmetin diyen küngülleri bizden, tuktavsız salavat-ı şerifeleri biz erişsin. Şəhadat, guahlıq, tanıqlıq qılam Allahdan başqa ilah yox, ibadətə haqlı zat yox. Ul Rabbimiz bar, bir, anın tengdaşı, şəriki, oxşaşı, misalı yox. Həm şəhadat, guahlıq, tanıqlıq qılam, tahqiq, dürüstlükdə, çınlıqda Muhammed sallallahu aleyhi və səlləm ul Allah Rabbimizin qolu bəndəsi, Rasulü, ilçisi, peyğəmbəri ikənligə. Ana yenədən də Rabbimiz Allahın xayır duası həm sələmi bulsun. Allah Rabbul İzzə kitabında ayta, iman getirgen bəndələr, Allah Rabbigizga çin takvalıq qılı bilən takvalıq qılıqız, həm ülə kürməgiz, musulman bulmınca. Mənə bu ayət-i kərimədə Rabbimiz Allah bizni takvalıqqa çaqıradır, takvalıq bilən buyura. Həm takvalıqны Ali radıyallahu anhu hazretləri şlay bizə bəyan qıla. Ul ayta, Ət-taqva hiyel xavfu minəl cəlil. Takvalıq, takva ul ulu bulğan Allahdan korku. Yani her daim insanın imanlı iken ol, kalbinde Allah'dan korku bulurga tiyişli. Vel amelu bi tenzil. Hem Allah Rabbul İzze indirgen nərsə bilen amel kulu. Rabbimiz bizge Süyüklü Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam aşağı bir hediye bülek etti. Hudellil muttaqin. Takva ehillerin hidayet kıla turgan kitap. Şunun bilen amel kılu. Eğer de Kur'an bilen kişi amel kılmayken takva bulamı? Büyük zor sorav barlıqqa kele sual. Və rida bil qalil azqa riza bulu. Bu əlbəttə dünya işlərindən. Çünki kişi hər vaxt ınrana sınrana az, citmi, əpəylik, şəkərlik işli biz indi şlay günü bizni tibərəbiz. Bu takvalıq bulama. Bu takva kişinin mi cavabı? Və rida bil qalil və isti'dadu li yevmir rahil. Həm rihlət gününə ul gün bulacaq, hazır bulu. Yəni kişi hər vaxt ölümünü iskə düşürügə tiyiş. Əksəru zikri həzimil ləzzət di Peyğəmbərimiz aytə. Dünya ləzzətlərin, cimərət orqan, vatqalı orqan nərsəni Үлемне еш кына искә төшерегез, хәтерләгез. Яд итегез, зикер кылыгыз, онытмагыз. Дип пәйгамбәребез шундый васыятларда була өммәтенә. Һәм үлә күрмәгез мусульман булмыйчын дип Аллаһ Раббыбыз әйтә. Мусульман булып үлү һәр кешегә насыйп түгел. Мусульман булып яшәү дә бу нигъмәт, һәм мусульман булып дөньядан китү дә нигъмәт. Кайбер вакыт кеше мусульман булып яши, әстәгыйзу билләһ, имансыз, кәфер, мөшрик, мунафик, Аллаһ һәм Расуленең дошманы булып дөньядан китә. Һәм беребезнең дә кулында тәэминат хаты юк, гарантийное письмо, без бу дөньядан мусульман булып китәчәкбез. Кешедә шундый самоуверенность булмаска тиешле, курку булырга тиешле. Кеше тиеш шундый кайгы-хәсрәттә булырга. Я Рабби, миңа инде үзеңнең колың булып, мусульман булып, дөньяда дөньядан китүемне дә насыйп ит. Чөнки яшимен. Шуның өчен нинди булса юлга басабыз икән, нинди булса эш эшлибез, уйлыйк. Әгәр дә бу юлда, бу эштә җан тәслим кылсак, ни хәлдә дөньядан китәрбез икән? Дин мубинда булган азиз кардәшләрем, һәм бу аяттан соң тагын бер аятны сезгә зикер иттек. Бу Тәүбә сүрәсеннән Аллаһ Раббул Изә әйтте, Я юһәлләзина аману, иман китергән бәндәләр, иттакуллаһ, Раббыгыз Аллаһга тәкъвалы кылыгыз. Ва куну мә садикин, садиклар белән, изгеләр, тугрылар белән бергә барабар булыгыз. Ә кем ул изгеләр? Расул Акрам Мухаммад саллаллаху таала алейхи ва саллям хәзрәтләре. Абу Бакр ас-Сиддик радияллаху анху, Умар аль-Фарук радияллаху анху, Усман Зуннурайн радияллаху анху, Али аль-Муртада каррамаллаху ваҗһу. Менә шул изгеләр шул була. Һәм аларның эзләре белән кыямәт көненә кадәр ияргән кешеләр белән. Карлы көнне буран, туфан, кеше кырга чыга икән, әгәр дә менә шушы пәйгамбәребезнең мубарак эзләреннән барга кебек шушы юлбашчы артыннан бармаса, ул кеше әлбәттә һәлак була ядаша. Сезнең игътибарыгызга бүген бу мәсьәлә хакында, бу мәсьәләгә кагышлы, бу мәсьәләгә безнең күңел күзләребезне ача торган сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләренең бер хадис шәрифен тәкъдим итмәкче булабыз. Ан Аби Муса аль-Аш'ари радияллаху анху анна набия саллаллаху алейхи ва саллям кал: Иннама масалу джалиси салих ва джалиси суи кахамил миск ва нафихил кир. Фахамилул миск иннама ан юхзияка ва имма ан татба'a минх ва имма ан таджида минх рихан тайиба ва нафихул кир иннама ан юхрика thiyabak ва имма ан таджида минху рихан мунтина. Башка риваятта хабиса килә дип. Муттафакун алей. Бу хадис шәрифне Абу Муса аль-Аш'ари исемле сахаба риваят итә. Ул әйтә, дөреслектә пәйгамбәр, әннән нәбия, ягъни дөреслектә пәйгамбәр нубуват әһеле алейхиссалату вассалам хәзрәтләре Аллаһ Тәгаләнең хайр дуасы һәм сәламе булсын анардан әйтте ди. Яхшы ибдәш белән Бозок ибдәш, миск, хушбуй, благовоний дигән. Сатучы белән кырк өрдерүче, кузнечки, кузнечный мех дигән. Кырк өрдерүче адамга охшыйлар. Мәсәлән, миск сатучы, хушбуй сатучы адам янында булсаң, аннан миск сатып алырсың, хушбуй сатып алырсың, яки хуш исе, исен, ис, иснәп рәхәтләнерсең. Әмма көрек өрдерүче, человек, который дует в кузнечный мех, адам янында булсаң, очконы сачып, чәчрәп, киемеңне яндырыр, яки яман, бозык күмер исен иснәп торырсың, шул ис тәнеңә, киемеңә сеңәр дип. Бу хадисның рависы Абу Муса аль-Аш'ари исемле сахаба, Аллаһ Тәгалә разый булсын анардан. Аның исеме Абдулла ибн Кайс аль-Аш'ари. Йемен җирендә бар Зәбит исемле шәһәр, төбәк. Шунда яши иде. һәм гүзәл муамәләте белән Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең мактавына, хөрмәтенә лаеклы булган Аш'ари исемле кабиләдән иде. Хәзрәти Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең исламга дәват иткәнен ишеткәч, чөнки Пәйгамбәребез хаклыкка, исламга дәват итә иде. Аны күрер өчен ике бей, то есть бей это ничек әйтергә, ике бей, кабиләнең ике бәе белән, я ага бей, бөек бейләре белән 52 кеше белән бергәлектә кимәгә менеп юлга чыктылар. Фәкать, ягъни җил чыкты, каты җил, дулкыннар күтәрелде, диңгез бит дулкынлана. Аларны Хабашистанга алып итте. Ягъни Хабашистан Эфиопия, Абиссиния була. Ягъни корыга чыккач, э, сушага. Сөекле пәйгамбәребезнең дәдәсенең улы Җафар ат-Тайяр белән башка мусульманнарны күреп, белеп бик киңәнде. Абу Талибның улы Җәфәр ат-Тайяр Хәзрәте Али радияллаһу анһуның кардәше иде. Һиҗрәтнең 7 елында 622 сәнәдә елда Мәдинәгә кайттылар. Башта Хабашстанга, соңыннан Мәдинәгә китеп, ике һиҗрәт япты һәм бу сәбәп белән Аллаһның ризалыгын на иреште һәм пәйгамбәребезнең киңәндергән кеше иде ул. Ике һиҗрәт кылды. Бер һиҗрәте Хабистанга, икенче һиҗрәте Мәдинә, Мәдинә Мунаввара шәһәренә. Абу Муса аль-Аш'ари шул вакыялардан, шул тарихтан соң сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләреннән һич аерылмады. Аның мәиятендә, аның белән бәрабәр бергә Аллаһ юлында һәр сугышта катнашкан батыр кеше менә егет кеше. Хәзрәт Умар радияллаһу анһу ва Хәзрәт Усман радияллаһу анһу хилафәтләрендә, чорларында еллар дәвамында Басра һәм Куфа вали, вали вилаятен япты. Ягъни Басра һәм Куфада вали иде. Наместник, губернатор мәгънәсендә килә бу кәлимә. Бик күп җирләрнең фәтхына, ислам диненә керүенә сәбәпче булган. Асхабул кирамның иң бөек алты алимларыннан бересе саналды. Иң зур алимлар алты иде, шулар арасында Абу Муса аль-Ашари хәзрәтләре иде. Коръән Кәримне биззат, ягъни в частности, лично пәйгамбәребезнең шәхсиятеннән өйрәнде. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәламнән Коръән өйрәнде. Һәм Басрада һәм Куфада яшәгән кешеләргә еллар дәвамында Аллаһның китабын өйрәтте. Хайрукум ман таалламал Кур'ана ва аллама. Сезнең иң хәерлегез Коръәнне өйрәнеп тә башкаларга өйрәтүчеләр ди сөекле пәйгамбәребезнең бу хадис шәрифне Усман Зиннурайн хәзрәтләре риваять итә, Имам Бухари хәзрәтләре Сахих китабында шул хадисне урнаштырды. Ул да менә шул хадис белән кулланып һәм пәйгамбәребездән Коръәнне өйрәтеп, өйрәнеп һәм Басра һәм Куфа җирләрендә яшәгән бәндәләргә, кешеләргә Кәләмуллаһдан муаллим булды. Аның бик матур, бик гүзәл, бик ләззәтле тавышы иде. Ул Коръән Кәримне укыганда һәр кеше тирән, тирән хушу белән, благоволение, смирение дигән хушу кәлимәсен бер җомга көнендә аңлаттык, менә хушу белән, шунда рухи ләззәт белән тыңлый иделәр. Бер кичә, бер төнне Расул Әкрам саллаллаху алейхи ва саллям пәйгамбәребез халәл җефете анабыз Аиша радияллаху анху белән бергәлектә бергә булганда аның Коръән укуын тыңлаганнан соң пәйгамбәребез әйтә. Үзенә Давуд алейхиссәламнән кебек гүзәл бер тавыш бирелде. Ягъни аның тавышы Давуд алейхиссәламның кебек дип сөекле пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам шулай әйтте. Чөнки Расул Әкрам саллаллаху алейхи вассалам хадис хәзрәтләренең тагын бер хадис шәрифләрендә килә, Зәйнул Кур'ана би асватикум. Сез Коръәнне үз тавышларыгыз белән, саутун асватун, тавыш тавышлар Тәзйин кылыгыз, зиннәтләгез, бизәгез, гүзәлләштерегез, матур, ямьле итегез, дип пәйгамбәребез бу хакыйкатьне шулай ачыклый. Һәм хәзрәти Умар радыяллаһу анһу аның Коръән укуын теләгән вакытта шулай әйтте. И Абу Муса, я Аба, я Аба Муса, безне безгә Раббыбызны хәтерләт, безгә Раббыбызны искә төшер. Безгә Раббыбызны зикер иттер, дип шулай әйтә иде анарга. Абу Муса Ашари озын еллар дәвамында идарә итүенә карамастан, то есть ул занимал административные должности, идарә, менеджмент, администрация, управление, шу идарә вазифалары белән вазифаланды, шунарга карамастан, Бит кем идарә мал эшләре белән шөгыльләнә, ул дөньяга бирелә, ришвәт ала, әллә нинди. Бу заманада бу ничек әтергә, это в порядке вещей, үкенечкә каршы. Ришвәтчелекне ничек таралуын ади халык миннән дә яхшырак белә. Менә бу Муса Шарих хәзрәтләре озын еллар дәвамында идарәчелек кылуыннан карамастан, идарә вазифалары белән вазифалана иде. Дөнья малына һич игътираф итмәде. Ягъни танымады дөнья малы. Һәм һәр кешегә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең пәйгамбәребезнең заманында нинди тавазу белән, түбәнчелек белән яши иделәр, хаятларын дәвам итә иделәр. Шулардан үрнәкләр китереп, ади яшәүнең, то есть Жить простой жизнью, шуның гүзәл матур мисалларын китерә иде. Бик э, ничек әйтер хая зул аль хая минәл иман, уялу дигән, стыдливость. Шунда бик э, уяла уялчан кеше иде, уяла иде. Дерзкий, наглый түгел иде безнең сүзләр, ничек әйтергә. Ягъни кичәләрне, төннәрне Ятка, йоклаганда пижама белән ята иде. Һәм дә әйтә иде үзенең шәкертләренә. Ягъни таләбәләрен нәрсәгә кызыктыра иде? Йомшак күңелле булыгыз. Будьте людьми с мягкими сердцами, с утонченными сердцами. Шундый васыятьләрдә, тавсияләрдә үзенең таләбәләренә, үзенең шәкертләренә шундый васыятьләр кыла иде. Аллаһдан курку сәбәпле еларга васыять итә иде. То есть плачьте по причине боязни перед Аллахом дип. Еламасагыз, еларга тырышыгыз дип. Чөнки җәһәннәм әһеле, әһлүннар, асхабуннар, ягъни шул кадәр еларлар, елаганнан соң, ягъни ул елау яшьләрендә кимәләр йөзерләр һәм дә качан яшьләре тукталар, кан белән еларлар дип шуны аңлата иде. Абу Муса Ашари хәзрәтләре, Абу Муса Аль-Ашари хәзрәтләре радияллаһу анһу 360 хадис риваять итте. Сөекле пәйгамбәребездән 360 хадис шәрифне риваять итте. 63 еллык хаятында, тормышында өмеренең күбесен ислам диненә һәм кешеләргә хезмәт итү белән үткәргән хөрмәтле сахаба иде. Һиҗрәтнең 42 елында, милади белән санасак, 622 елында Куфә шәһәрендә бер риваятьтә Мәккә Мукәррәмә шәһәрендә Хак Тәгаләнең рәхмәтенә кавышты, радияллаһу анһу, Аллаһ Тәгалә анардан разый булсын. Ник без бу изге кешеләрнең тормышларын сөйлибез? Чөнки шундый сүз бар. Иза зукиру салихина туназзилу рахма. Һәр качан изгеләр зикер кылына икән, алар хакында сүз бара, аларны хәтерлиләр икән, шул чакны, шул залманны Аллаһның рәхмәте инә. Когда упоминается имена праведников, то милость Аллаха не сходит. Аллаһ Тәгалә разый булсын, шундый изгеләр белән бергә итсен, аларның да шафаатларын безгә муяссар әйләсен. Менә бу хадис шәрифнең эчтәлеге. Ягъни кешенең әйләнеп, катнашып яши торган нинди кешеләр белән яшәве, яшәве, катнашуы, аралашып торуы бик мөмкин. Э, ягъни э, аралашуы кешегә тәэсир итә. Ягъни пәйгамбәребез әйтә, "Мәсәлу җалиси салих ва мәсәлу җалиси су". Яман һәм яхшы ибдәш белән утырдаш булу, ягъни катнашу, аралашу. Ягъни миск хушбуй сатучы белән кирк өрдерүче кебек дип пәйгамбәребез мисал китерә. Ягъни яхшы һәм яман дуст, ибдәш нен адам баласына һичшиксез тәэсире булачак. Яман яктан һәм яхшы яктан. Ягъни кыска мөддәттә, озын мөддәттә, бер аймы, ничә ел дәвамында яхшы я яман кеше белән аралашу, катнашу һичшиксез кешегә тәэсир итәчәк. Кешегә йогынты ясаячак. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең максаты нәрсәне безне өйрәтә? Ягъни кеше карасын, кем белән дус булам, кем белән аралашам, кем белән күңелемне бәйлим. Ар-рафику кабла тарик вал-джару кабла дар. Юлга чыгыйм дигәндә ибдәш эзлә. Йорт төзием дигәндә күрше эзлә дип әйтелә. Һәм пәйгамбәребез монда изгелек һәм фазиләт әһелләре белән бергә яшәү, яшәү белән яманлык һәм зарарлык зарар китерүче кешеләр белән э, бергә яшәү ничек кешегә тәэсир кыла, шуның мисалын китерә. Бу Коръәннең тәрбия усулы, метод воспитать, воспитательный метод книги Аллаһ һәм пәйгамбәребезнең бер набави усулы, пророческий метод воспитания, ул мисал. Аллаһ Тәгалә мисаллар китерә, притчи, примеры, кеше аны хәтерләсен, онытмасын дип. Һәм яхшы кеше белән бергә булу хакында Коръән Кәримдә безгә әйтте. Без бу аятны зикр кылдык. Я юһәлләзина аману иттакуллаһа ва куну ма'ас садикин. Иман китергән бәндәләр, Раббыгыз Аллаһга тәкъвалык кылыгыз һәм изгеләр белән, яхшылар белән бәрабәр булыгыз. О вы, которые уверовали, будьте богобоязненными и пребывайте вместе с правдивыми, с благочестивыми, дип. Яман кеше белән булса, аның яманлыгын күрә. Яхшы белән кеше белән булса, аның яхшылыгын күрер. Һәм залимлар белән булырга кушмады пәйгамбәребез, ә Аллаһ Тәгалә изгеләр белән булырга кушты. Һәм Хак Тәгаләнең дуслары шулай әйтәләр. Әгәр дә кеше үзенең калебен бәйләсә, Хак Тәгаләнең дусты белән ул аның калебенә бер шифа, бер дәрман, бер дару булачак. Бальзам. Әгәр из, ягъни иманлы кеше белән бәрабәр булса, ул аның калебенә бер ничек әйтергә азык булачак. Әгәр фасик кеше белән калебен бәйләде икән, ул аның күңеленә менә бер микроб кебек булыр, зарарлы матдәләр. Әгәр Аллаһның дошманы белән калебен бәйләсә, бергә булса, ул аның йөрәгенә нәрсә? Зәһәр агу я татрава булачак. Менә бу сүз бу э, хадистан без нәрсә өйрәндек? Дустның, ибдәшнең яманы да, яхшысы да кешегә я яхшы яктан, я начар яктан тәэсир итәчәк. Ягъни яхшы кешеләр белән бергә булу. Алардан ягъни нинди бернинди дә файда тимәсә дә, хушбуйларны саткан кешене ничек исе сеңә, аларның да ничек шушы хуш нәрсәләре дә кешегә һичшиксез бернинди булса да файдасы тиячәк. Ягъни Бу хадис шәриф нәрсә өйрәтә? Изгеләр белән бергә булырга, газиз кардәшләр. Аллаһ Раббул Изза хәзрәтләре йөрәкләребезне үзенең дошманнары белән бәйләмәсен. Чөнки аларга килгән азап безгә дә ирешер. Һәм кыямәт көнендә аның зарары булыр. Йөрәкләребезне гә әһәмият бирик. Төгел йөрәк таш та карала. Хаҗрул Асвад күктән, җәннәттән индерелгән таш, сөекле пәйгамбәребезнең хадис шәрифендә ап-ак иде. Кар кебек. Каралды, Кешеләрнең гөнаһлары сәбәпле. Әле без үзебезнең йөрәгебезне, ягъни фасиклар белән, Аллаһның дошманнары белән бәйләсәк, безнең йөрәгебез нинди булыр икән? Үз-үзебезгә хакыйкатән суал бирик и үз-үзебезне алдамыйча җавап табыйк. Ва акулу кавли хаза ва астагфируллаһа ли ва лакум. إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة ما يطيع الله تعالى ورسوله فقد رشد وما يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله رب العزة kitabında ayta dürüstlükte Allahu Teala һәм аның барча фириштәләре салават әйтәләр Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Аллаһның пәйгамбәренә. Сез дә иман китергән бәндәләр, анарга салават әйтеп, буйсынып сәламләгез. Бүген изге җомга көнебез, Сәйдул әйям, сөекле пәйгамбәребезгә салаватларыбызны күбәйтү көне. Раби әл-Адавия хәзрәтләре табиин заманында яшәүче Хак Тәгаләнең дусты радиаллаһу анһу әйтә, Мән ахабба шәйән әксәрүһү зикра, кем нәрсәне сөя, ярата, ул аны һәрвакыт күп кенә зикер кыла, искә төшерә. Салаватлар, ул сөекле пәйгамбәребез алейһиссәләтү вәссәламгә, аның мәхәббәтенә итә торган күперләр. Шул күперләрне көчәйтиек. Бу мәхәббәт билмукабәл ике тарафтан да булачак. Калебездә, ни калебебездә кайсын Аллаһ Раббыбыз карый, никадәр Хуббулла, хуббур Расул, хуббу ибадилләһи салихин Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһның хак илчесенә, изге бәндәләргә, үзебез шикелле иманлы кешеләргә мәхәббәт никадәр арта икән, көчәя икән, ул взаимно ничек әтергә. Бил мукабәлә, теге яктан да бу мәхәббәт көчәер. Сөекле пәйгамбәребез дә безгә үзенең мәхәббәтен арттырыр, азиз кардәшләрем. Шуның өчен Иң мөһим нәрсә, кешенең калебе. Ул калебкә Аллаһы Тәгалә карый. Ул калебне сөекле пәйгамбәребез алейһиссәламгә, Хак Тәгаләнең дусларына, үзебез шикелле иманлы бәндәләргә мәхәббәт белән нурландырыйк. Анда каралык, кинә, дошманлык булмасын. Раббана гфир лана ва ли ихванина аллазина сабакуна бил иман ва ла таҗ'ал фи кулубина гилла лиллазина аману раббана иннака рауфур рахим. Я Рабби, Син безне афу ит, син безне кичер, мәгъфирәтләреңне, ярлыкавыңны насыйп ит. Һәм дә бездән элек бу дөньядан иман белән үткән бәндәләрне, кулларыңны, кардәшләребезне ярлыка. Һәм безнең калебләребездә, йөрәкләребездә гыйллә, кинә, каралык, дошманлыкны, иманны бәндәләргә карата урнаштырма. Дөреслектә син мәрхәмәт һәм шәфкать иясе буласың. Аллаһуммә ансур мән насара ислам ва әйид мән әййәдә дин. Аллаһумма иззәл ислам вәл муслимин. Аллаһумма архам ли җәми уммәти Мухаммадин саллаллаһу тааля алейхи ва сәлләмә рахмәтән амма. Я муаллифәл кулуб, әллиф бәйнә кулубина ва аслих зата бәйнәнә. И калебләрне өлфәтләндерә торган Раббыбыз Алла, син безнең калебләребезне өлфәтләндер һәм араларыбызны ислах кыл. Баракаллаху лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафа'на ва ияякум бил аяти ва зикрил хаким ва акулу каули хаза ва астагфируллаха ли ва лакум иннаху хувал гафурур рахимул джаваду каримус самиуд дуа. Шул сүземне әйтеп, мин үзем өчен, сезнең өчен шулай ук Аллаһдан ярлыкавын үтенәмен. Сез дә Раббыбыз Аллаһдан шуны теләгез. Чөнки ул гөнаһларын кичерүче, мәрхәмәт-шәфкать иясе, кылган бәндәнең дуасын кабул итә һәм инсанның калебендә күңелендә нечкә серләргә кадәр хәбәрдар, хәбәре булган Раббыбыздыр. Ва акыймус-салах, рәхим итеп җомга намазын, ибадәтен торгызыйк. Ва рахимакумуллаһ, Аллаһның рәхмәте җөмләгезгә ирешсен.